Азнакайның Җиңү паркында мәктәпкәчә яшьтәге учреждениеләр командалары арасында сафка тезелү һәм җырлау буенча бәйге узды. Бөек Җиңүнең 78 еллыгына багышланган җыр һәм сафка басу бәйгесе балалар бакчалары арасында безнең өченче ел үткәрелә. Бу инде 21 номерлы Сандугач балалар бакчасының инициативасы белән үткәрелә башлаган. Елдан-ел катнашучылар саны арта. Быел безнең 15 Балалар бакчасыннан 15 команда катнаша. Детского садика «Улыбка» номер 18. От командир отряда Галеева Данила. Какую песню будете петь сегодня? Храбрые солдаты с песнями. Вот так. Долго готовились? Да! Мы пришли на этот конкурс впервые. Мы не участвовали в те года. Надеемся, что мы выиграем. Мы участвовали примерно где-то недели три. Всем желаем успехов. Участвовали в прошлом году на маршировке, заняли второе место. В этом году наши дети готовились к этому празднику, выучили песни и с большим желанием пришли на этот праздник. В нашем районе, наверное, единственный район, где проводится смотр строя песни среди дошколят. Молодцы, это действительно славная традиция, потому что патриотическое воспитание уже с садика начинается. Меня поражает, какая фантазия у родителей. Наверняка сами дети тоже помогали эти костюмы создавать. Поздравляю всех с наступающим праздником великим, Днем Победы. Желаю всем участникам удачи, а родителям терпения, терпения, еще раз терпения. Һәр команда үз хәрби формасын, шигарен, сугышчан җырын булдырган. Күпчелек командирларның кызлар икәне гаҗәпләндерсә дә, малайлардан да арттырып команда бирүләре сокландырды һәм иң яхшы командир исемен дә унсигезенче Улыбка балалар бакчасыннан Аделина Галиева һәм алтынчы Звездочка балалар бакчасыннан Айлин Зәйниева алды. Отряд! На меди шагом марш! Левый! Левый! Товарищ командир, отряд бравые солдаты, количество 10 человек, на смотр конкурса песни и строя построен. Командир отряда Анав Искандер Рафатздан. Вольно, командуйте. Есть! Раз, два, направо! Раз, два, направо! Мирно! Наш отряд! Бравые солдаты! Наш девиз! Мы солдаты важные, самые отважные! Наш отряд! Катюша! Наш девиз! Отряд Катюша боевой! Друг за друга мы горой! Отряд! Равняйсь! Смирно! Равнение на середину! Левый, левый, раз, два, три, песню запевай. Идут ветераны, сверкают ордена, за храбрость и смелость и Родина дала. За храбрость и смелость и доблесть свою они защищали отчизну свою. Солдат булган, әти дә солдат булган, Зур абый да солдат булган, ишекләрендә торган. Я считаю, то, что это мероприятие очень нужно. Детей надо уже с младенства привлекать к патриотическому воспитанию и любви к своей родине. Наш отряд! Моряки! Наш девиз! Плыви всегда, плыви везде и путь найдешь своей мечте! Отряд равняйсь! Смирно! Наша команда патриоты! Наш девиз! Не отступать! До конца всегда стоять! Равнение на середину! Шул кадәр күңелле итеп оештыргансыз. Минем исемем Әлфия. Ул көн шул кадәр матур, ул балалар шул кадәр сөенәләр. Шушындый бәйрәмдә ничек балалары сөенгәннәр. Карап тору үзе бер шатлык. Шушы бәйрәмдә минем внучкам да катнаша. Көчле ярышта Гран-прины Рябинка балалар бакчасы командасы яулады. Улыбка балалар бакчасы беренче, Гнездышко икенче, Сандугач һәм Алтынчәч балалар бакчалары өченче урынга лаек булды. Башка командаларга да төрле номинацияләр буенча дипломнар бирелде. Чарада шулай ук Җиңү көненә багышланган шигырь бәйгесендә җиңүчеләр дә чыгыш ясап, аларга да бүләкләр тапшырылды. Ә инде Гнездышко балалар бакчасының нәни артистлары җырлары бәйгегә тагын да тантаналырак бәйрәм төсмерен өстәде. Алар хәтта кайтканда да җырлый-җырлый кайттылар. Глаза молодых солдат.